Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салават өчен, шушы әрвахыбызга, Мәхмүд кызы Фәридәгә, әҗер һәм савап өчен җеназа намазы укырга ният кылды. Бахтерейки үзем ушку имамга, кабатлама үзем ушку имамга. Авылда укылар. Укысалар, нурсына нурлар. Монда бит кешеләр күбрәк, кеше күбрәк. Укысы, укысы. Нурсына нур булыр. Бизнең укып тора. Хәзер Рахмәтле, әлкенә якынлашып.